Хайырлы көн. Нижгар өлкәсенең Сиргаш районында урнашкан әлеге авылның исемен без 2 көн өйрәндек. Чөнки ул катлаулы булудан бигрәк аның күп төрле вариантлары бар. Рәсми стиладагыча әйтсәк, Кочка Пожарки, Кочка Пожар дигән варианты да бар. Һәм инде татар мишәрләр әйтмешли биредә яшәүче Кочка Пожар. Менә без шул вариантын кулланырбыз инде. Һәм бу авылның исемнәре күп төрле булган кебек, аның урнашкан җирлеге дә шундый төрле рельефтан тора. Шуңа күрә тапшыруыбыз башыннан ук бу авылга һавадан күз салырга тәкъдим итәбез. Югарыдан авылга караганда күзгә иң беренче булып бормаланып агып ятучы Пьяна елгасы ташлана. Сиргаш ягына сәфәребездә әлеге елга турында берничә тапкыр искә алачакбыз. Чөнки Пьяна һәм аның болыннары татар авылларын үзенә сыендырган тарихи урыннар. Ике ярыннан да хәрби юллар үткән, гел бәрелешләр булып торган тынгысыз урыннар. Шулайда Пьяна буйларында беренче татар авыллары 1361 еллардан ук күренә башлаганы билгеле. Моны рус елъязмалары раслый. Безнең менә бак шул Кочка Пожар авылыбыз Матур Пьяна елгасы буенда урнашкан. Аны 1606-1611 елларда Кучкай Мурза князь Мустафин Арзамас якларыннан килеп урнашкан. Ул Арзамас кочевникларынан качып бере урнашкан дип сөйлиләр. Кучкай аның исеменнән, Пожар элек бик күп янгыннар булган. Халык күбесе күчкәннәр су янына. Вот шунардан Кучкай Пожары килгән дип чыккан ат безнең авылыбызныкы. Моңа кадәр бу авыл бүтән җирдә дә утырган дигән фаразы юкмы аның тагын? Йортлар дигән урын турында ишеткән бар мәсәлән. Да, ишеткәнем бар. Йортларда элек булган дип сөйлиләр. И Карга авылы янында булган дип сөйлиләр. Ул тоже пожарлардан катсып, суга якынлашып урнашканнан аты килеп чыккан дип сөйлиләр. Кочки инде авылыбыз безнең күрәсез тигезлек түгел. Пожарның мәгърифәтле авыл икәнлеге сизелеп тора. Мәдәният йортлары 1930 елга булса да, аны карап кына тоталар. Һәм Нижгар өлкәсенең барлык зур милли чараларын да диярлек шушында уздыралар. Пожарда туып үскән атаклы баянчы Рамил Курамшин да, күренекле язучы Әхмәт Саттар да шушы сәхнәдән күтәрелгән кешеләр. Сүз уңаеннан Әхмәт Саттар шигыренә Рөстәм Яхин язган Ялгыз агач җыры авылның гимны булып санала. Авыл буйлап йөри торгач шунысына игътибар иттек. Монда тирә-якка хозурланырга бик җайлы урыннар урнашкан һәм бу авылның рельефына бәйләр әлбәттә. Менә мәсәлән, аның беренче сызыгы шушы тау башыннан Пьяна елгасына Сиргашка, аның янындагы урманнарга бик матур манзара ачыла. Инде яз башында ук шундый булып торгач, җәй көннәрендә монда нинди галәмәт икәнлеген үзегез күз алдына китерәсездер дип уйлыйм. Һәм менә шулай алга таба инде тагын да тау бите буенча менеп барсак, төрле урамнарда әле тагын шундый берничә ноктасы бар. Кочка Пожар авылының шундый тирә-ягына суклана торган урыннар. Инде авылның кайсы бер саннарына килсәк, 1878 елда биредә 1927 кеше яшәгәнлеге билгеле. Һәм нибары 20 елдан соң, инде шушы 19 гасырның ахырында, 1898 елларда авылда яшәүчеләр саны 2382-гә җитә. Бу чорда авыл бик бердәм, зур бер
мәхәллә дип әйтик инде аны, ике мәчете булса да, шул бергәләп аерылмыйча яшәгән авыл үзенең балаларын шушында ук авылда укыту процессын җайга салган була һәм биредәге уку йортында 40лап шәкертнең белем алганлыгы билгеле. Хәер, Пужарда шәкертләрне бүген дә күрергә мөмкин. Безнең килү авыл мәчетенә мәртәбәле хөкемдарлар чакырып, шәкертләр арасында Коръән уку бәйгесе оештырылган көнгә туры килде. Дөрес, шәкертләре без күнеккән яшьтәге шәкертләр түгел, әмма бәйгенең хикмәте дә шунда, минемчә. Быелгысы елда да безнең Нур аль-Илм дини уку йортыбызда шушындый бәйге үткәрелә, ул да булса инде Коръән уку бәйгесе. Безнең уку йортындагы шәкертләр арасында бу үтәчәк. Һәм инде иң яхшы, иң оста укучыларыбыз Түбән Новгородка Алла бирсә 29 мартта барачаклар һәм үзләренең осталыкларын шушы уку йортыбызны аклар өчен барырлар һәм анда да иншалла сынатмабыз дип өметләнәмен. Күпме кеше катнаша сезнең? Безнең уку йортында хәзерге вакытта 90-100 кеше гыйлем ала. Күбесе олы яшьтәге апалар, абыйлар 50 яшеннән узганнар гыйлем алалар. Монда бөтенесе минем укучыларым диярлек, әлдә күбесе юктыр монда, әлдә кайберләре килерләр Алла бирсә. Бүгенге бәйгедә 45-50 кеше катнашачак. Димәк, яртысы бүгенге бәйгедә катнашыр дип уйлыймын, Алла бирсә. Әлеге күркәм бәйгенең бер өлешен генә күреп киттек, чөнки ул кичкә кадәр барды. Мәчетне тәртипкә китерүчеләр таралышканда кичке сәгать 9-нчы киткән иде инде. Дингә мондый хөрмәт шулай ук электән килгән күренеш һәм аның төгәл еллар, төгәл фактлар белән исбатлап сөйләрлеге бар. 1736 елда Кошка-Пожар авылында рәсми рәвештә документларга кереп калган беренче мәчет төзелә. Тапшыру сайын диярлек әйтеп киләбез. Бу хакта авылның рәсми документка кергән мәчете теркәлү ул шушы елда гына мәчет булган дигән сүз түгел. Гомумән алганда мәчетсез яшәгән Татар авылы юк инде ул. Нигез салган вакыттан менә Татар авылы бар икән, аның мәчете дә шул вакыттан ук булган инде. Монысына инде ияләшкәнсездер дип уйлыйм бу мәгълүматкә. Ләкин менә шул 1736 елдагы мәчетне мулласыз торган мәчет дип язалар инде документларда, указсыз мәчет дип язалар. Дөрестән дә ул кем беләндер килешеп, кемнәндер рөхсәт алып төзелгән мәчет түгел, авыл халкы уйлаганда, эшләгәндә төзетеп куйган һәм әлбәттә аның мулласы булган. Указсыз мулла булган, билгеле. Хәер, 1736 елда указлы муллалар турында сөйләшергә әле иртәрәктер, чөнки мөселманнарның дини җыены бары тик 1788 елдан гына эшли. Шуңа күрә монда ничектер бу темага алай ук кискен карарга кирәкмидер дип уйлыйм. Бу чорда авыл инде шушы мәчетләр төзетерлек ярыйсук хәлле авыл була. 115 хуҗалыгы бар. Инде ул вакытта 565 кеше яши Кошка-Пожар авылында һәм 1480 дисәтине җире була. Һәм ул җир биләмәләрендә дип әйтик инде, сөрелек җирләреннән һәм печән җирләреннән кала, тагын утынга дип тота торган урманнары да була әле. Мәчет төзетү елларын рәсми документлардан күреп булса да, авыл муллалары һәр документта очрамый. Ләкин алар авылга нигез салынган чактан булган. Мәсәлән, 1638 елда йомышлы татарлар Софаҗай янындагы җирләрне бүлгәндә тәртип саклаган муллалар исемләп билгеле. Халык һәр чак дингә таянып эш иткән. Шуңа да җирләре искиткеч аз булуга карамастан яшәү җаен тапкан, үзара килешә белгән, үзенә генә хас кәсепләрен булдырган. Нижгар ягында төп кәсеп, әлбәттә, казы ясау. Казылык белән шөгыльләнәбез 10 елдан артык инде. Без инде кичкенә вакыттан ук бу эшләргә өйрәнеп килгәннәр. Чөнки безнең әниятиләр дә шушы казылык белән дим инде сатуга түгел, үзебез өчен, гаиләбез өчен елга җитәрлек дип һәр вакыт хәзерле идек. Ул заманнарда натураль эчәккә тутыра идек. Әле дә пока калсын. Ну, менә бер ничек әйтергә инде 330 кило безнең бер алашадан чыга. Чиста ит, әйе.
шушы инде 130 килодан ел буена җитә. Казы ясала торганда авыл китапханәсендә сакланучы Бөек Ватан сугышында җиңүнең 20 еллыгына чыккан альбомга күз салыйк әле. Беренчедән, мондый альбомны моңа кадәр күргәнебез юк. Икенчедән, анда да авыл тарихына караган мөһим мәгълүмат саклана. Biz bu альбомны саклыйбыз. Бу альбом безгә эшебездә бик кирәкле нәрсә. Чөнки үсмерләргә, балаларга biz күрсәтәбез. Биредә менә кайсы гаиләдән 4 балаларын узатканнар. Да, 4 баласын Мөтәһәр, Рәхим, Рауф, Мөзәффәр 4 баласын узатканнар. Аларның берсе дә кайтып килмәгән. Хакимовлар гаиләсеннән өчәү киткәннәр. Вот андый гаиләләр бездә бик каты күп. Монда карап барабыз икән. Хакимов Абдрахман, героически погиб. Шаипов Осман, пал смертью храбрых. Похоронен, пал смертью храбрых. Погиб, пал смертью храбрых. Бу хәзерге көндә күпме кеше яши сезнең авылда? Безнең хәзерге көндә 600 кеше яши авылыбызда. Сугышка киткән 800. 800 кеше киткән сугышка. Ул вакытта күпме булды икән сугыш елларында? Ул вакытта күп булгандыр инде. Саны да күбрәк инде. Шамалар өчен генә әйтә алабыз. Менә бүгенге көндә 600 кешелек авыл дип, менә хәзер һавада төшергән кадрлар белән карыйбыз икән. Күз алдыгызга китерегез. Менә шушы бөтен авыл буш калып, мондагы бөтен халык сугышка чыгып киткән дип. Бу фаҗиганың нинди зурлыгын дип әйтик инде, масштабын күз аллар өчен инде моннан да кычкырып торган мисал булмастыр мөгаен. Бөек Ватан сугышы турында сөйләгән вакытта мондый коточкыч саннарга ничектер әзер торасың инде. Ләкин йомышлы татарлар бит 17нче, 18нче, 19нчы гасырларның барлык сугышлары бәрелешләрендә катнашып киләләр. Төрле чорда, төрле статуста әлбәттә, әмма сугыш чыккан саен бу як авылларыннан йөзәрләгән кеше яу кырына чакыртылып торган. Шуңа күрә дә аларның электән бар белгәне ат. Эшкә дә, сугышка да, табынга да ат. Основной инде безнең ат итәе. Ат ите ашыйбыз. Безнең гаиләбез барыбызда ат итен генә сөеп бик яратып ашыйбыз. Нәрсә өстенлеген күрәсез ат итенең? Булай чагыштырып карасагыз. Ат ите ул сочный. Тәмле, сочный. Диетический дип тә санала ат ите. Аның майы да без холестерина дип йөртәләр. Элекке әби бабайлар шулай әйтә иде. Да, майын эрген сызыгын эретеп, сызык эшләп, майын шушы май белән генә кулланабыз. Ат майы белән. Бу казылыкны да бик мактыйлар табиблар да, чөнки анда гемоглобинга бик каты зур файда. Төшкән гемоглобинлыклар бик шушыны яратып ашап, киңәнеп, безгә шалтыратып әйтәләр рәхмәт, шөкер, гемоглобиннарыбыз урынында дип. Дөрес, табынга дигән ат аерым үстерелгән, эшкә җигелмәгән инде. Аны йылкыда диләр, тай, алаша дип тә сөйләшәләр төрле якларда. Сугым өчен, казы өчен иң яхшы йылкы дип 2-3 яшенә җиткәне, өлгергәне санала. Безгә моны ветеринар белеме булган Вафа абый әйтте. Гаиләдә өмә барганда артистларга да ташлама юк. Барысының үз вазифасы. Иң мөһим Альберт гаилә татулыгы. Да. Җыелабыз да эшләп талабыз барыбыз да бергә. Үсмер бәйрәм. Аннада ит бәйрәме. Туганнар җыела, үзебез җыелабыз. Гөрләшеп, серләшеп, киңәшеп. Вакыт үткәнне сизми дә каласың. Шулай иттереп 1-2 сәгать карабыз инде казалар бар. 18-19 гасырларда йомышлы татарларның дәрәҗәләре төшә, хокуклары нык киселә. Алар крестьян көненә калалар. Әмма тормыш алып барырга җитәрлек җирләре дә, мөмкинлекләре дә булмый. Шул чакта авыллары белән берләшеп, рус байларыннан судалар, ашлык алып булса да көн күргәннәр. Заманында бердәмлекләрен онытсалар, бу авылларның берсе дә калмаган булыр иде бүгенге көндә. 1812 елда
Көчкө Пужар авылында һаман да указлы муллалар юк әле. Шунысы кызык, документларга бу авылда мәчетләрдә, ике мәчеттә эшләүче муллаларның исемнәре теркәлгән, ләкин алар указсыз муллалар. Игътибар итегез, монда инде мөселманнарның динияз җыены 20 елдан артык эшли, ләкин әллә бу якка буйлары җитмәгән, әллә инде авыл халкы нык торган. 1861 елга бәйле шулай ук кызыклы мәгълүмат сакланып калган. Монда инде шулай ук авыл халкының ни дәрәҗәдә көчле үзенең эчке тормышын көйләп барганлыгы күренеп тора. Ул вакытта инде указлы муллалар, ике муллада указлы, ягъни алар Оренбургка барып, Оренбург диния җыенына барып, имтихан биреп, рәсми рәвештә документ алып кайткан муллалар булып торалар. Бу ике мулла бар, ләкин авыл озанчы сайлый. Авыл халкы мәхәллә җыенга җыела, озанчыны билгелиләр. Аннан соң ул 1860 елда сайланып китә Оренбургка, анда имтиханнарын тапшыра һәм шулай ук рәсми кагазьләрен алып кайта, ләкин бер елдан үзенең вазифасыннан баш тарта. Авыл халкы инде нишәргә дә белми, озанчы булмагач, кайсы вакытта мәчеткә килергә, кайсы вакытта намаз укырга икәнен чамалау бик читен бит инде, ул бик мөһим вазифа авыллар өчен ул чорда аеруча. Һәм тагын бер тапкыр җыеп, бүтән кешене озанчы итеп сайлыйлар, аның бер туганын шушы авылның мәктәбенә, мәдрәсәсенә укытучы итеп куялар. Менә бу кандидатурага инде шушы укытучыны кертүгә указлы рәсми муллалар каршы килә. Без мәктәптә, мәдрәсәдә үзебез дә укытабыз дип әйтәләр. Авыл халкы белән муллалар арасында бәхәс чыга һәм бу бәхәскә Нижгарның правлениесе, Нижгарның идарәсе кушылырга, кысылырга мәҗбүр була һәм иң кызыгы, әлеге правление, бу бит инде бер-бердә хөкүмәт дигән сүз, бу очракта үзе куйган, үзе рөхсәт биргән муллаларны түгел, авыл халкын яклап чыга. Менә шул бердәмлекләре, әрсезлекләренә күрә 20нче гасыр башына Пиана буендагы татар авыллары халкы 100 ел эчендә 3 тапкыр артып 68 меңгә җитә. Бу әле 19нчы гасыр ахырында күченеп киткән берничә мең татарны исәпләмичә. Бу бинага игътибар иттек. Участковая больница дип язылган. Бу электән больница булып төзелгән һәм ни өчен нәкъ менә сезнең авылда урнашкан? Бу бина больница булып эшли. Но аның тарихы бар. 1929 елдан 1931 елга хәтле бу бинада булган Кызыл Октябрьский районның администрациясы. Ул безнең авылның тарихына кирип калган шуннан. Ул район шул 2 ел гына яшәп каламы? Да, безнең авылда район үзәге булган. Кызыл Октябрьский районның историясы алла. Нормально. Беренче татар районы дип әйттеләр, аңа бик күп татар авыллары кергән булган. Беренче татар районы, потому что ул Кызыл Октябрьский аталган, беренче татар районы. Үзгә татар районнары бу тирәдә булмаган. Бу хәзерге кебек Краснооктябрьский түгел, нәкъ менә Кызыл Октябрьский. Да, Кызыл Октябрьский. Әле ул район Краснооктябрьский дип атала, без Сергашский районга керәбез. Сез хәзер татар авыллары 2 районга бүленгән булып чыгасыз. Да, татар авыллары 2 районга бүленгән. Сергаш районында күпме татар авылы бар? 5 татар авылы. Петсә, Камка авылы, Грибан авылы, Шубин авылы, без и Андреевка. Иң зурысы кайсы авыл? Без Алтынчы авыл булабыз. Иң зурысы безнең авыл бик зур. Андреевка зур, Шубин, Камка шулай. Үзәге Пужар авылында булса да, татар районы бер авыл вакыйгасы гына түгел. Татар районы булгач, 1929 елдан ук барлык документ әйләнешен татарчалаштыру, милли кадрлар, ягъни татар ветеринарларын, агрономнарын, укытучыларын әзерләү башлана. Мәктәпләрдә укыту татар теленә күчерелә. Минемчә, безнең бөек илебезнең 1000 еллык тарихында ул чорның милли сәясәте үрнәк булырлык күренешләрнең берсе булып тора. Җәмәгать, ачуламагыз инде, табигатьнең яңаруы, яз исү килүе, аның үзгәрүе, шуның кадәр күзгә бәрелә, шуның кадәр рәхәт булып тора. Без һаман да шушы Пиана елгасы яныннан китә алмыйбыз әле.
Аны инде без үзара гына сөйләштек. Бу бер дә рәсми фараз дип әйтә алмыйбыз. Пиана елгасын менә моннан һавадан төшергән вакытта да аны төшерү шуның кадәр рәхәт һәм күңелле. Үзегез күреп торасыз, ул менә берничә җирдә бурмаланып агып китә. Күрәсең, шуңа күрә дә теге Пьяная река дигән шикелле, исерек елга дигән шикелле, инде шулай итеп бурмаланып йөргәч, шуннан кереп калгандыр инде дип уйладык. Үзебезчә генә Пьяна дигән исеме, бәлкем нигезе шуннандыр дип әйтәбез инде. Ләкин кабатлап әйтәм, бер дә теге рәсми фараз түгел, шуңа анасына гаеп итмәссез. Ләкин менә без ничектер шулай дип хыялландык әле. Көн кичкә авышканда Пужар авылы халкы зур чараларын, зур эшләрен төгәлләп килә иде инде. 330 килограмм казы да әзер. 1-2 ай карап торып кына өлгерткәч, авыз итәрлек тә булачак. Магазиннан кара икмәк алып, свежийны, бер казы безнең бер утруда бетә. 4-5 кеше рәхәтләнеп тәмле чәй içеп, да. Безнең тормыш иптәшем бик матур инде аппетитны кисеп озынлата җибәрә. Ашап туктап булмый. Колбаса кебек кисәргә кирәкми. Ну, аны озынлата, аны кигач мен наискосок. Былай туры дип, аның тәме юк. Бу чыгарылышка карап торабыз да, тагын бер бәхетле авыл тарихы килеп чыккан кебек. Чынлыкта көндәлек мәшәкате, вак-төяк проблемасы булмаган авыллар юк инде ул. Ләкин безнең максатыбыз проблема эзләү түгел, аны чишү юлларын күрсәтү, тарихына ишарәләү. Аллага шөкер, теләсә кайсы чорда ямьле тормыш мисалларын һәр татар авылында табырга мөмкин. Чөнки безнең халык гомере буе төп сорауларга җавап әзерләй. Аллах Субхана ва Тәгалә әйтер: "Эй адам баласы, мин сиңа гомер бирдем, син ул гомереңне ничек үткәрдең? Эй адам баласы, мин сиңа мал, мөлкәт бирдем, син ул малыңны, мөлкәтеңне нинди юллар белән таптың? Эй адам баласы, шушы тапкан малыңны син кая сарыф иттең?" Шуның турында да без җавапка бирәбез. Һәм иң мөһиме, Аллаһ Тәгалә әйтәчәк: "Эй адам баласы, мин сиңа гыйлем бирдем. Син алган гыйлемең белән эшләдең." Шуңа күрә безнең төп максат гыйлем алу гына түгел, аны үзләштереп, башкаларга үзебездән килгән алдагы буыннарга таратып калдыру. Көчкө Пужар авылындагы көнебезне йомгаклап, безнең игътибарны җәлеп иткән һәм ничектер күңелне тырнап та куйган бер күренешкә игътибарыгызны юнәлтәсебез килә. Инде күпме генә кеше белән сөйләшсәк тә, яки интервью аларга, әңгәмә корырга тырышкан вакытта, барысы да әй, без мотор сөйләмибез инде, мотор сөйләмибез инде дип әйтәләр. Мишәртсә әтәбез диләр, казанса бик әтә белмибез диләр. Аптырашта калабыз, гел. Ничек инде, нәрсәгә сез казанча сөйләмәкче буласыз? Нәрсәгә сез әдәби телдә сөйләмәкче буласыз? Сезнең бит үз ягыгыз, үз тормышыгыз, үзенең бай тарихы булган үз авылларыгыз. Сезнең инде данагыз бар, һәм сезне бар җирдә дә беләләр, һәм нәкъ менә шул сөйләмегез өчен, шул үзенчәлегегез өчен үз итеп
Менә бит әле татарларның ниндиләре дә бар. Менә ничек итеп яшәүчеләре, ничек итеп сөйләшүчеләре дә бар дип карыйлар дип аңлата торгачтан үзләре килешеп тә куялар тагын. Рәхмәт төшкерләре. Шулай да ничек булса да, менә интервью биргән вакытта инде камерага чыккан вакытта барыбер дә сыкылдаган мишәр сөйләмен бик алай ишетеп бетереп булмый. Безнең белән әңгәмә корып барганда телефоннан сөйләшкән вакытта онытылып китеп, теге цыпы-цапы дигән әйберләр дә керә, безнеңчә чүпрәк-шапрак дигән сүз икән инде ул. Кабаклар да, азбарлар да, аның шикелле сүзләрне бик күп ишеттек инде, без хәтта язып та барабыз. Менә бер төрле унификациялау дип әйтик инде. Ничектер бер калыпка гына сыйдырырга тырышу кайдан килгәндер, ни өчен килеп чыккандыр белмибез, әмма безгә калса бу бер дә уңай күренеш түгел. Без төрлелегебез белән көчлебез. Һәм без төрле булсак та бердән булып яшәгәндә безнең тормышыбыз ямьле була. Инде башка тапшыруларда да әйтеп барыбыз, гел кабатлана торган сүзебез, авылы башка, кавеме башка, ләкин алар барысы да бер тамырдан килгән татар кавемнәре. Әлегә менә шулар, киләсе очрашуларга кадәр сау булып торыгыз. Birgelen, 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 birgelen,